Русфонд Хайрия оешмасы 25 еллыгын билгеләп үтә. Бу вакыт эчендә алар меңләгән балага ярдәм итте. 9 ел безнең телерадиокомпания фонд белән уртак проект алып бара. Русфонд Хайрия оешмасының рәсемнәр күргәзмәсендә хәбәрчеләребез дә катнашты. Һәр бала рәсем ясарга ярата. Саша Николаеваның да тиздән рәсемнәре әлеге күргәзмәдә пайда булыр. Әнә шушындай бик күп балага хыялларын чынга ашырырга булыша да инде Русфонд хәйриячеләре һәм табиблар. Сашаның нәселдән күчә торган баш авыруы катлаулы операциядән соң КФУның фәнни клиник үзәгендә тернәкләнү уза. Перед трансплантацией костного мозга предшествует очень тяжелая химиотерапия, когда собственный иммунитет ребенка убивается. И мы с нашим трансплантологом... Баш миен трансплантациялау алдынан бик авыр химиотерапия уздык. Табиб белән Сашаның 4 альбом ясауын күзәттек. Төсле буяулардан башлады. Ә иң ахырдан бөтенләй кара төскә күчте. Тора-бара янә яшел төскә буй башлады. Психологлар фикеренчә, якты буяулар шатлыкны аңлата. Әлегә КФУның фәнни клиник үзәгендә 24 рәсем бар. Һәр берсендә Русфондның 25 еллыгына бәйгедә катнашучыларның исеме, фотосурәте һәм терелү тарихы язылган. Казанский университет – это один из генетических центров в нашей стране, то есть, однозначно в нашем регионе. И сейчас мы запустили программу по диагностике и подбору лекарственных препаратов на основе генетических тестов. И в первую очередь это для детей либо с редкими наследственными заболеваниями, либо с онкологическими заболеваниями. Павел Воробьев ДЦП чиренән дәвалана. Павелның әнисе дә колак авыруыннан җәфаланучы, Арина Васильеваның әнисе дә табибларга, булышучыларга бик рәхмәтле. 2019 елның көзендә Аринага ашыгыч рәвештә операция ясалды. Хәзер ул тулысынча ишетә. Һәм бу безнең өчен зур бәхет. Рәхмәт сезгә, Русфондка рәхмәт. Йөгерә һәм сикерә башлаган Камилә Йосыповага сеңер тамырларына пластика кую ярдәм иткән. Мы хотели бы сказать огромное спасибо жителям Татарстана за то, что вы... Татарстан халкына безнең кебек авыручыларга битараф калмаганнары, булышканнары өчен Русфондка зур рәхмәт. Безгә аякка басырга ярдәм иткән һәркемгә рәхмәт. Меңнәрчә гаилә Русфондка әнә шулай чын күңелдән рәхмәтен җиткерә. Мөршидә Җиһан, Инна Данилова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.